Бүгінгі турда мен бір дуэтна айырып өтесім келе. Ол Данияр білән Милеша. Келесі берімді сіз командалар білән саналашақсыз. Егітлер командасы һәм қызлар командасы. Бүгінгі берімнің жеңушілері шошы командаларының капитанлары болашақ. Аңлайсың ма? Бию. Қайда бию? Қайда мен? Дегелерге қайда мен? Қайда бию? Бұйғы нәрсе? Иртәгә парларда итәктән бул. Нәрсе? Макияж, укладка, все дела. Капитан талантлы, яисә үрнәк булырга тиеш. Син ни то, ни другое. Сөзің белән түгел, эшең белән дәлиллә. Ну, погнали. Бұл видеоны максимально барлық пабликларға таратырга керек. Имеш, мәдәният креатив бинасында шундый әдәпсез күренешләр дип. Әлбәттә, аларны ниндидер жаза көтәчәк. Һәм шуның арқасында аларның репетицияләре катлауланырга яисә тоткарланырга мөмкин. Гаделсезлек бит бу. Это шоу-бизнес, монда гаделлек дигән нәрсә юк. Альба. Миңа ярдәм итә алмассың микән? Тыңлыйм. Ичмасам иреннәр өчен блеск бармы? Гигиеничка саналамы? Эшебез бик күп. Көтмәгәндә шундый кардинал үзгәрешләр. Үзеңә игътибарны башка төрле җәлеп итә алмаячагыңны аңладыңмы инде хәзер? Мин парларга милли кыяфәттә бармаячакмын. Юк, син парларга нәкъ шулай барачаксың. Синең миңа операция эшләргә кирәк. Ә сиңа нәфислең өстендә эшләргә кирәк. Жоқ енді, алай түгел дә мен. Нәрсе сен ашып алма. Диана, сенме бұл? Сәлам, мин. Минем башымда нигәдер ниһая дигән сүз генә барлыкка килә. Сәлам. Юлия, Монда Диана белән башка төрле җәйсәләшеп булмый. Данияр. Сен бик чибәрсең. Рәхмәт. Нәрсә булды сиңа? Беләсезер бит инде, әни күптәннән мине кызлар кебек киенеп йөрү дип башны корыта иде. Шуңа менә шундый сюрприз ясамакчы булдым. Идегез парларга, тизрәк утырасым килә. Ичмасам парта артында болай карамаслар дип өметләнәм. Мадемуазель? Рәхим. Зарина! Зарипов, Мусина һәм Калимуллинны минем кабинетка. Хәзер үк. Так. Бу нәрсә дигән сүз? Ник дәшмисез? Алайса миңа аңлашыла. Конфликтны сүз белән хәл итәлмәгәч, йодрыкка күчкәнсез, шулай бит? Ә сез телегезне йоттыгыз? Бу видео барлык пабликларда. Ә комментарийларны күрдегезме сез? Бу шайтан тудырган уку йортын ник япмыйлар соң? Бу клиеттә жүнле кешеләр укымас инде, бер психлар.
Мәдәниятебезнең киләчәге. Безгә гомергә игътибар бик күп булды, гел карап тордылар, тикшерделәр. Ә сез минем һәм күлиятебезнең йөзенә кызыллык китерәсез. Әгәр дә бу видеоны Мәдәният министрлыгында күрсәләр, беләсезме нәрсә булачагын? Кем башлады сугышны? Әйдәгез дөресен әйтегез миңа. Яисә барыгызга да эләгәчәк. Моның өчен күлияттән куып чыгаралар. Данияр, бу нинди хәл? Мин синнән көтмәгән идем. Ярар, Марат. Ну син, отличник. Әйбәт укучы. Бу ситуацияда мин гаепле. Мин сугышны башладым. Так. Барыгыз да чыгыгыз әле. Ә син кал, Марат. Маратның башына тай типкен әллә, үзенә ошамаган. Білмейм, нешік болса да біздің құтқарған үшін меңа рахметлі. О, сен сүйген ярың мұндай. Нәрсә дип сүз башларга икән? Беренче турдан соң ул мен белән җүнләп сөйләшми. Әлік жөнләп сөйләшәйдеме ни? Элек ул "Уф, бәйләнмә әле" яисә "Бар кит әле" дияйды. Хәзер белми дә, күрми дә. Имеш, минем аркада безнең иң яхшы дуэт исеменә лайыкламаганнар. Просто барлы хәлләрен сорай. Иң мөһиме сүзне башларга. Белмим, куркындыра. Кошандан сен зәләдән қорқа башладың әлі? Сен бит бір дә туктамастан кидең. Давай. Мин та. Зиян, қойдан екінші қатта еді. Ярай. Бу беренче һәм соңгы тапкыр булды дип ышанам. Сезнең сугышларыгызда башка да проблемалар җитәрлек. Бүген нинди генә басмаларда, нинди генә журналистлар шалтыратмады. Әле Алмаз Нуруллович белән сөйләшү көтә. Мин хатамны аңладым, Камил апа. Камилә Маратовна. Курсташлар белән уртак тел табырга тырышырмын. Ант итәм, мондай хәл башка кабатланмаячак. Ярар, бар. Миңа булачак әңгәмәгә әзерләнергә кирәк әле. Камилә Маратовна, Диана турында мәгълүмат табырга булышам дигән идегез. Дуслашыныкыннан да булса башларга кирәк бит инде. Бездә студентларның адреслары һәм телефоннары гына бар. Бүтән бер ничек тә булыша алмыйм. Адреста җитә. Син сүзеңдә торасың. Әфәрин. Кыскача нәрсә кирәген әйт тә таралышабыз. Син дуслашып күрәсем килгән иде. Иртән әйтеп җитешмәдем. Син бүген бик шибәр. Комплиментларың күңелемә хуш килә дип уйласаң, ялгышасың. Бәхәс булмаса, мин булай йөрмәс идем. Димәк, безнең бәхәс синне уңайыкка үзгәртә. Нәрсә кирәк сиңа? Бер нәрсә дә кирәк түгел. Сиңа шушы чәчәк бәйләмнәрен бүләк итмәкче идем. Алар сиңа туры килә дип уйлыйм. Аларны кабул итүең минем өченче теләк. Чын? Тамам, мин синең белән нормаль аралашасым килә. Теләгемне уртаклашсаң, әйдә танышуны яңадан башлыйк. Сәлам, мин Марат булам. Сәлам, мин Диана. Ә син хәзер кайда барасың? Өйгә кайтып киләм. Репетициягә бу чәчәкләр белән барсам, дөрес аңламаслар дип уйлыйм. Милыга бу көннәрдә булай да контент җитәрлек. Ә ташларга аларны ярамый диделәр. Аңламыйча Мило бездә төп контент мейкер. Әйе, ул күрмәгән, ул ишетмәгән вакыйгалар көллияттә юк. Бар җиргә бака бутын кыстырган кебек кысыла. Ә безнең хайп видеоны ул таратмады микән? Моңарчы кайда укыганыңны белмим, ләкин бездә алай эшләмиләр. Син шикләнмәсәң дә була.
Шоу бизнеста 100% беркемгә дә ышанырга ярамый. Сүз уңайыннан мин программистка укыдым. Мин Мила белән дус түгел, ләкин юк, ул андый түгел. Вакыт күрсәтер. Бәлки син итеп күргәдер. Юк, кирәкми, рәхмәт. Үзем кайтам. Ярый, нык тормыйм. Үзең беләсеңдер. Аха. Алло, Рустам әфәнде, хәерле көн. Әйе, бу мин Марат. Яхшы гына, сезнең хәлләрегез? Әтинең дә яхшы, ә ул Мәскәүгә киткән эшләр буенча. Карагыз әле, Рустам абый, сезнең ярдәмегез кирәк иде. Бездә контент на контенте, хайп на хайпе. Беренче яңалык. Безнең пацанка Диана бүген укуга бик нәфис кыяфәттә килде. Иртәгә кызыл кар явыр инде. 4 ел аның белән бергә укыйм, тик беренче тапкыр аны итектән күрәм. Плюс макияж, укладка. Мондый үзгәрешләрнең сәбәбе нәрсә микән? Миңа калса, үзгәрешләр ниндидер егет белән бәйле. Сез ничек уйлыйсыз? Фикерләрегезне комментарийларда языгыз. Икенче яңалык. Ссор из нашей избы. Түгелрәге Марат белән Дөньярның стычкасы барлык шәһәр пабликларына таралган. Шуның аркасында егетләрне директор бүлмәсенә чакырдылар. Аларны ниндидер җәза көтә. По-любому. Иң мөһиме, укудан куып чыгармасалар ярый инде. Күз алдыгызга китерегез, Дөньяр иң яхшы студент һәм аны куып чыгаралар. Трэш! Кыскасы, тавыш бирегез. Кайсы яңалык сезне күбрәк шаккатырды? Беренчесе яки икенчесе? Эй, нишлисең? Минем телефонны бирәле. Марат, нишлисең син? Ә син нишлисең? Видео төшерәм бирәле. Аңлаганча син видео яздырудан башка бер нәрсә дә белмисең. Югы син видеоларны пабликлар буенча тарата беләсең. Нәрсә? Мин алай эшли алмас идем. Син мине кем дип уйлыйсың? Ялганчы дип уйлыйм. Минем әтинең танышы Казан мәгълүматлары паблигының элеккеге модераторы. Ул инде анда күптәннән эшләми, ләкин сүзләре бар. Мин аңа шалтыраттым һәм ул видеоларны кем җибәрүен белергә сорадым. Ул белде. Беләсеңме, кем ул видеоларны җибәргән? Кем? Насырова Миләүшә. Ялгышмасам, мин ялгышмыйм. Насырова Миләүшә безнең клиентта, берәү генә. Һәм аны Мила дип йөртәләр. Нәрсә кирәк сиңа? Дөньяны ялган мәгълүмат белән букламавың. Киләчәктә тагын шундый выкидоннар оештырсаң, тормышың бик катлауланачак. Аңлашылды? Син мине куркытасың? Син куркасың? Дөрес эшлисең. Бу кисәтү генә. Киләчәктә мондый форматтагы видеолар тагын таралса, куркырга кирәк булачак. Аңлашылды? Аңлашылды. Сөйләштек. Мин син Камила Маратовнаның туганы икәнен беләм. Димәк, тагын шундый берәр нәрсә булса, күләттән пуля кебек чыгып шашагыңны аңлыйсың. Камила Маратовна бик туган җанлы кеше. Туганнарның сүзләренә колак сала. Сәлам. Сәлам, син нишлисең монда? Син соңга калмасын өчен үзем алып барырга булдым. Адресны кайдан белдең? Камила Маратовна, Җану турында мәгълүмат табырга булышам дигән идегез. Бездә студентларның адреслары һәм телефоннары гына бар. Бүтән беренчек тә булыша алмыйм. Адреста җитә. Эстрадабызда яшаңгырый торган сүзләр белән җавап кайтарсам буламы? Әйтеп кара әле. Сер булып калсын. Минем тәкъдимдән баш тартсаң, төгәл соңга калачаксың. Соңгы вакыйгалардан соң үзебезне яхшы яктан күрсәтергә кирәктер. Минем бары тик үз ярдәмемне тәкъдим итәм. Ярый, киттек. Димәк, син беренче сөйли башладың.
Демәк, сен программистка укыдың? Иә, Ник укуны ташладың? ташламадым, будылар. Шушындай хәлләр аркасында. Сугышырга яратасыңмы әле? Юк, гаделсезлекне яратмыйм. Безнең уку йортына ничек килеп эләктең? Танышлар булышты. Мин бала чакта музыка белән бик мавыга идем. Тик әти бу кызыксынуны кабул итмәде. Шуңа күрә программированиены сайлады. Имеш киләчәк профессиясы. Кызганыч. Ә син ник соңга каласың? Әни 3 айлык яңа тормыш иптәшеннән бала тапты. Төннәрен тынгысыз, еш елый, уяна. Мин аз гына булса да әнигә булышам дип, төннәрен карашам баланы. Шуңа иртән торулары бераз катлаурак. Ә мин син йокы шүлмәгдер дип уйлаган идем. Бу чагыштыру да бераз урынлы. Йокларга мин яратам. Алай булгач, мин сине иртәгә килеп алырмын. Әзрәк йокыңны туйдырырсың.